Дөрестән дә күп милләтләр районында үз телеңне, гореф-гадәтләрен саклау җиңел түгелдер. Нинди генә чорлар һәм еллар булмасын, борынгы тәтештә андый авыллар бар әле. Biz bu йолаларны күптән үткәрергә теләгән идек инде. Менә Келәш авылы бөтен йолаларны үткәрә торган төп безнең Тәтеш районының авылы Келәш. Шуңа күрә без бүген казымәсендә шушы Келәш авылында үткәрергә теләдек. Келәштәге бүгенге йола бәйрәме авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре Гөлчәчәк һәм Рәшит Галимовлар да уза. Гаилә ел саен берничә дистә каз үстерә. Гел әйтәм инде ана, әгәр шулай эме үткәрмәсәк, каз үстерүнең нинди кызыгы бар диде. Менә бер бәйрәм бит инде күңелле Аллага шөкер. Йорт хуҗасы Рәшит белдергәнчә, каз үстерүнең әллә ни сыры юк. Көре матур булып үссен өчен яхшы ашатырга гына кирәк. Тәмдә матур иттереп ите әйбәт булсын өчен инде аны икмәк ашатырга кирәк иде. Бездә икмәк, бодай ашатабыз, пешереп ашатабыз, бүртеп ашатабыз. Рәшит кызларга каз йылкыр өчен бакчадагы теплицаны җайлаган. Тышта көзге яңгыр сибәләп торса да, монда кыр да, якты да. Ne bu kanatta 12 kavri bulurga tiyet. Şundan bundan kesip alırız. 12 sarıga şın bunu Türkiye. Теплицада урын каз йылкучыларга гына түгел, гармун тотып җырлап торучы егетләргә дә табылган. Менә беренче казлар әзер. Йорт хуҗасы Рәшит әле суынырга да өлгермәгән беренче түшкәләрне сабан туйга дип аны каклап кую серләре белән дә уртаклашты. Яңа суылган казны тоз алып, эшләп тыштап әкрен генә тоз белән эшкә чыгарабыз. Һәм хәзер эшенә инде тозны башап белән буталаган шуны тутырып куябыз. Хәзер казны матур гына иттереп кәгазьгә төрәбез. Менә без шулай бәйләп битердек, менә булай иттереп элеп куясыз. Аннары берәр ай узгач, менә бу ягыннан әйләндереп белергә кирәк. Моннан да ләсе инде берәр, аннары моннан ләсе. Кунакка барганда бу ягына тып барасын да китәсен кунакка. Каз каклауның да үз хикмәтләре бар икән. Менә монда килгәч мин үземә тагын бер ачыш ясадым. Бездә казны тоз белән тутырып каклыйлар. Ә монда борчак та салалар. Менә бу борчак белән каклау дөресрәк килеп чыгадыр. Чөнки каз кирәк кадәр генә тоз алырга тиеш. Шул арада хуҗабикә бу яклардагы йола буенча каз боткасында өлгертте. Безнең каз мәсенең иң кадерле, иң дә әйбәт сые ул каз боткасы. Казны түшкәсе белән, әнә ул үзе казга киреп бара, түшкәсе белән салып пешерәбез һәм шуны шулпасында менә дөгедән яки тары ярмасыннан ботка пешерәбез һәм аңа казның майын иретеп салабыз. Зур якта әмәгә килүче кызлар каз ите белән ботка ашаса, күрше бүлмәдә Луиза балаларга каз канатыннан таба майлагыч ясарга өйрәтә. Безнең якларда таба майлагычта дигәч дип әйтәләр. Сез беләсез инде каз бәйрәмендә кыймак пешерәләр әйме? Менә демәк бу иң кирәкле әйбер инде. Әйдәгез ничек ясыйбыз? Иң беренче менә безгә керткән кавыйларны матур иттереп, менә шушына бер 5 см калдырып, матур иттереп сыдырабыз җонын. Менә шушындый әйбер чыга. Шуларны күп иттереп, букет кебек җыябыз. Kaz kavriyinan yasağın Dügəs digənlər var Ul bik nəfis həm yumşaq Kıymaq bitin maylağan Каз боткасы һәм бәлеш ашап алгач, өмәчеләр 3-4 килолы казларны Каш чишмәсенә юарга алып китте. Гомердә дә уйламагайдым, тәтеҗакларына киреп казлар йылкып йөрермен дип. Күп регионнарда булды. Пенза, Самар якларында, Чуваш якларында булдык. Йыланың нигезендә бер нәрсә булса да, һәрбер регионда үзенчәлекләр бар икән. Юлда барганда да балалар һәм яшүсмер кызлар күрсен һәм ишетсен дип, Гөлчәчәк бу йоланың бөтен үзенчәлекләрен сөйләп барды. Баксаң, каз бар җирдә дә бүрек булса да, һәр төбәкнең үзенчәлекләре дә бар икән. Bütün җирдә дә каз өмәләре бара. Biraz инде ул каз өмәсе әзә кимеп торды да кире башланды ул гореф-гадәтләрне кайтару. Һәм шунысы кызык. Төрле җирдә күпмедер үзгәрешләр дә бар. Мәсәлән, без бүген Тәтеш районы Келәш авылында. Анда каз боткасы чыгардылар. Бик кызык бит. Каз боткасы. Мәсәлән, мин Актаныш районыннан үзем, аның ичендә минем ишеткәнем юк иде каз боткасын. Һәм бездә ул каз бәлеше һәм шул акта каз кыймагы, каз тәбикмәге бар. Орынбур ягыннан кайттык, ул якларда безнең мәсәлән пешергәннәр каз бәлеше. Каз бәлешендә анда
Başı, ayağı, бүтәкеләре шундый гаҗәеп һәм шулпары бәрә шул. Ул гаҗәеп тәмле. Казымәсе кайда, ничек кенә усса да, ул дус туганнарны, тирә күршеләрне бергә җыя, үзара якынайта торган йола булып тора. Аның менә бу үзенчәлеге һәр кайда да үзгәрешсез булып кала. Тәтеш районыннан Рамис Сафин, Татарлар.